Devam etamiz. Alдағы сәлемебез Урта Терешка авылына үчә. Бүген үзенең матур туган көнен кадерле милләттәшебез Алиева Әлфия Адылша кызы каршылый. Аны бу матур гомер бәйрәме белән чын күңелдән әтисе Адылша Гилманович, әнисе Халида Исмаиловна, сеңелесе Гөлфия, улы Дамир, килене Райлә, энесе Илгиз, тормыш иптәше Наташа, балалары Илдар, Илнар, тормыш иптәше Рива Рәшитович, кызы Альбина, улы Алмаз, кайнанасы Гөлфирүз Ибрагимовна кытлылар. Бүген күз нурыбыз, алтын алмабыз, йөрәгебез парәсе, кызыбызның, яраткан апабызның туган көне. Әлфиябез безнең ягымлы, җаныбызны җылыткан, күңелебезне куандырган, йөрәгебезне тынычландырган балабыз. Алар ишәвезсәләр дә, өлкән булган кызыбыз бик шаян, шук булып үсүе белән аерылып торды. Бала чактан ук улыны улы, кешене кеше итеп хөрмәтләп яшәргә өйрәнде. Улыгайгач, үзенә гомер яры итеп киявебез Риваны сайлап алды, һәм безнең бәхеткә яраткан оныкларыбыз Альбина белән Алмазны бүләк иттеләр. Барыбызны да бик якын күреп яшиләр алар. Балабыз күңел паклыгы аркылы ак халатлы фәрештә һөнәрендә сайлап алды. Ул шәфкать туташы. Бар авыл халкына карата да аның күңеле киң, йөрәге җылы. Раббым аңа бу изгелеге өчен меңләгән саваплар насыйп кылсын. Кадерле балабыз, таң җилләре искән минутларда көн туганда якты нур булып, йөрәгемнең җылы рәхмәтләре барып җитсен сиңа гөл булып. Матур тормыш, сәламәтлек теләп, туган көнең белән котлыйбыз. Шатлык белән озын гомер үтеп яшәвеңне генә телибез. Гомер үтә диеп моңсуланма, өмет гөлкәйләре сүнмәсен. Алтын төсендәге якты көннәр барыр юлларыңны бизәсен. Күңел түрендә һич кайчан өмет кояшы сүнмәсен. Бәхетле язмыш йылдызы гомер күгеңнән китмәсен. Апабыз, без дә сине гаиләләребез белән чын күңелдән кайнар котлыйбыз. Син безнең тормышыбызда олы бер таяныш, дөньябыз бизәге. Әти-әниебезгә без бик рәхмәтле, бәхетебезгә сине, апабызны бу дөньяга тудырганнары өчен. Апам диеп әйтер кешем барын, шөкер кылып рәхмәт әйтәмен. Синең матур туган көннәреңне һәр ел сайын зарыгып көтәмен. Апабызга Раббым саулык бирсен, кызганмыйча бирсен шатлыгын, өстәп бирсен иде жәлләмичә кирәк кадәр аңа байлыгын. Әти-әниемә олы рәхмәт, җан кардәшем бүләк иткәнгә. Бергә аның белән матур гомер, шатлык, авырлыклар үткәнгә. Кайчагында шак катып куябыз. Әллә дибез апам корыштан, әллә инде Аллам тик бер үзе сыйфатларың өчен тырышкан. Котлы булсын матур туган көнең. Менә бергә табын артында, язсын иде бик күп тапкыр тагын бәйрәмнәрне каршы алырга. Кадерле Әлфия Адылшевна, туган көнегез котлы булсын. Без сезгә бүләккә дип махсус җыр юллыйбыз. Алматурим, өлгірген алмаларым, алмалардай тезелешіп үсәсіз балаларым. Алматурим, қызылы дәмле була, бала бар йорт ішләрендә, дөньялар ямлы була. Алматурим, қызылы дәмле була, бала бар йорт ішләрендә, dünyalar yemli bular. Almaturim, alma belişlerine, belekigine şakların düşürüp pislerime. Almaturim, beliş salam almadan, tatlı belişte tatlırak, tatlı belişte tatlırak, bulalmış ulu baladan. Almaturim, beliş salam almadan, tatlı belişte tatlırak, tatlı belişte tatlırak, bulalmış ulu baladan.
исләре, юрганнарын тартып ябам саклап тәмле төшләрен. Койлы алмалар җилгә, түр бакчама сибелеп, балалар биеп яшибез, балалар биеп яшибез, гомер буе өзелеп. Уйларга чумып утырам, алмаларымны турап, язмыш бәхетләр бирсен дип, язмыш бәхетләр бирсен дип, балаларымны уйлап. Койлы алмалар җилгә, түр бакчама сибелеп, балалар биеп яшибез, балалар биеп яшибез, гомер буе өзелеп. Уйларга чумып утырам, алмаларымны турап, язмыш бәхетләр бирсен дип, язмыш бәхетләр бирсен дип, балаларымны уйлап. Язмыш бәхетләр